kişiler. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Afgan Tatarlarından sizge zor selam. Onlar ko'p so'rovlar yürüyündü. 3 milyon alar var mı yok mu? Dürüst 3 milyon. Официальный dokumentlar var. Alar kiritken pasportlar. Alar bütün üstüde Татарстанга карыйлар. Мында жиберелер үзләренең министрларын Татарстан, Казан, Улиндул, Афганистанга, аларның хөкүмәт рәисләренә, ул беренче регион, алар Рәсәй белән эшлиләр Татарстан аркылы гына. Тагын нәрсә әйтеп китәсе килгән иде, хәзрәтне күргәч, безнең хөрмәтле мөфтине күргәч, менә bütün күп кеше әйтәләр инде, менә син Афганистанда эшләп, хөкүмәт эшендә анда, менә син ул татарлар белән эшләп диде. Юк, мен әйтәм, нигез салышы ул Камил хәзрәт. Аңлатам нәрсәгә. Мин мөфтиятта эшләдем. И анда эшләгәндә мин инде Камил хәзрәт куып чыгарды. Монда бизнес ни анда? Юк, дөресенчә эшләй булды Мансур хәзрәт да. Юк, мин үземне нитмимен. Ул чыгарды. Хәзер Татарстанда эшләп булмый бит инде. Хәзер хөкүмәт буенча мине җибәрләр Афганистанга. Хәзер анда эшли башлап. Бәдә шунда да татарлар килеп чыктылар. Мен әйтәм, кая татарлар? Ничек монда? Мондан да чыктылар. Хәзер инде алар белән бергә эшләп, нитеп хәзер Татарстан белән тагын эшләп киттек инде. Менә шундый ниләр белән Татарстанда ничек менә безнең рәисебез, академия, алар бөтенесе дә бик уважаемый кешеләр, акыллы. Камил хәзрәт бик гыйлемле кеше. Менә нәрсә әйтәсебез килде, аларны бөтенесен дә хөрмәтләп, саклап тотырга кирәк. Алар бердән-бер, бергә булыйк, бердән булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.